Берәр эш башкару максаты белән җыелган рух кабилә җыенын өмә диләр. Ә без бүген хәрефенә башланган кызыклы сүзләр турында сөйләшергә җыелдык. Беренче сүз турында сөйли дә башладым бугай. Димәк, өмә. Бүгенге көндә өмә ул кемгә дә булса ярдәм йөзеннән күмәкләшеп эшләү. Мәсәлән, каз өмәләре, пешән өмәсе, җиберләү өмәсе бар. Совет чорында коммунистик өмәләр дә уйлап чыгарыла. Шул ук субботниклар була инде ул. Охшаш сүз күп кенә төрки телләрдә, шулай ук чуаш һәм марый телләрендә дә бар. Рифгат Әхмәтьянов соңгырак хезмәтләрендә өмә һәм нюмай сүзләре икесе бер сүз дип искәртә. Шушы ук автор «Сравнительное исследование татарского и чувашского языков» дигән хезмәтендә борынгы болгар телендә күмәк ярдәм мәгънәсендәге бемә сүзенә игътибар юнәлтә. Гаяз Исхакый өмә сүзен ярдәм мәгънәсендә куллана. Финнар милли гаскәрләрен Юденичка да өмәгә җибәрмәде дигәндәге кебек мәсәлән. Өрәк сүзе гарәпчә арвах сүзеннән, ә ул рухның күплек сонын аңлата. Диалектларда аурак сүзе бар. Аурак улар алтынтан йөрите диләр. Татар мифологиясендә өрәк ул явыз рух. Ул үтерелгән кешенең үлгән җирендә, я булмаса кеше каны агызылган урында очрый гадәттә. Кешеләргә ул күп усаллык тидерми. Өрәк якын килсә, әшәке сүзләр белән сүгенергә генә кирәк. Шуннан башка аны куркытып табылмый имеш. Борынгы татарлар кешенең җанын өрәк дип атаганнар. Димәк, өрәккә ышануда борынгы бабаларының исламга чабылган төшенчәсе чагыла. Галимнәр арасында өрәк кайчандыр хатын-кыз җинесеннән яхшылыклы тәңре булган. Матриархатка алмашка патриархат килгәч кенә явыз һәм үчәш тәңрегә әйләнгән дигән фикер дә бар. Өрәк үлгән кешенең җаны, тереклекнең, яңарышның башы диелә 1967 елгы Татары Среднего Поволжья и Приуралья исемле китапта. Өч саны гомум төрки үч сүзеннән. Болгар кабер ташларында да ул үч формасында очрый. Бик борынгы заманда өч саны күплекне белдергән. Кеше аңында шик сан булган. Өч санының кайчандыр иң зур сан булып исәпләнгәнен ош сүзе һәм шул тамырдан ясалган фигыльләр белән янәшә куеп караганда да ачык сиземләргә мөмкин. Ошлау, очлап чыгу дигән сүзләр эшнең һәм конкрет әйбернең кырыена, шигенә җитү мәгънәсен белдерә. Чарльз Дарвин да Австралиядәге кайбер кабиләләрдә 1, 2, күп дип санаганнары турында яза. Өч саны халык имләүләрендә дә еш кулланыла. Имләү дигәннән өшкерү турында да сөйләшик. Өшкерү сүзенең төп мәгънәсе куркыту, куып җибәрү булса кирәк. Димәк, им-томчылар өшкерү юлы белән авыруны куып җибәрергә тырышалар. Сүзнең татардагы арт сабагын укыту мәгънәсе дә шушыннан ерак тормый. Ризаттин Фәхретдин булай дип яза. Ләкин надан карчыкларның вә тиб гыйлемендән аз булса да өлешләре булмаган кемсәләрнең дәваларын истигъмал итү гакыл вә низам каршында мәмнух булган кебек, шәригать каршында һәм дөрес түгелдер. Өтер борынгы төркишәдә өтур, өтерү, аннан соң аннары мәгънәсендә бәйлек буларак кулланылган. Ягъни бүген тыныш билгесе генә булган өтер асылда кыскартылма булып чыга. Рифгат Әхмәтьянов өтер сүзен гарәпчәдән дип саный. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә шагыйрь Зыя Мансурдан кызыклы гына сатирик үзек бирелгән. Рецензия яза күрсә бер романга сала тетеп, китерә ул мисал итеп урынсызга куелуын бер ноктаның өч өтернең. Сатира дигәннән, өтер дигәннән, бүген киңәш ителәсе китабым да шуларга бәйле. Нокталы өтер дип атала. Авторы Хәсән Сарьян. Хәсән Сарьян Башкортстанда туган, иҗат юлын хикәяләр язудан башлаган. Тел белеме, әдәби тәнкыйть һәм тәрҗемә өлкәләрендә дә актив эшләгән. Татар теленең аңлатмалы сүзлеген төзү эшендә катнашкан. Озак еллар буе радиодан тел мәсьәләләренә багышланган әңгәмәләр алып барган. Әдәби осталык турында күп санлы мәкаләләр бастырган. Һәм нокталы өтердә аның үзенең гаҗәеп әдәби осталыгы күренеп тора. Анда язылганнардан кызык та, аяныш та, һәм барысы да әле бүген дә
бик актуаль. Тәмам, дуслар, шушы урында мин дә этер куеп бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Тапшыру Адлер Тимергалинның миллият сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.